Хөрмәтле мөслимләр, районыбыз кунаклары. Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхси үземнең исемнән сезне якынлашып килүче яңа 2022 ел белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Әлбәттә, без яңа елга аяк басканда узган елга нәтиҗә ясыйбыз. Ышанып әйтә алабыз, 2021 ел районыбызның социаль-икътисади үсешендә матур эз калдырды. 2021 елның иң зур вакыйгасы Мөслимдә бөтен Россия авыл сабантуе узу. Бу вакыйгага әзерләнгән барлык район халкы катнашты дисәм дә ялгыш булмас. Бик күләмле эшләр башкарылды, зур инвестициялар кертелде. Сабантуе бик югары дәрәҗәдә узды һәм Татарстан Республикасы президенты килгән кунаклар тарафыннан тиешле бәясен дә алды. Халыкка көнкүреш уңайлыклары булдыру юнәлешендә дә максатчан эшләр башкарылды. Булар барысы да республикабыз президенты программалары нигезендә тормышка ашырылды. Үз чиратымда мин барлык мөслимләр исеменнән дәүләт җитәкчелегенә рәхмәтемне җиткерәмен. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысасында районыбызда бик күп чаралар узды. Балаларда туган телләренә мәхәббәт уяту, районыбызда яшәүче милләтләр арасында дуслык җепләрен саклау, ныгыту өстендә эшләү безнең тагы да берләштерде. Хөрмәтле райондашлар, якташларыбыз, республика районыбыз үсеше өчен куйган хезмәтегез, кылган игелекле гамәлләрегез өчен һәрберегезгә олы рәхмәт хисләрен җиткерәм. Яңа ел тормышыбызга муллык, гаиләләребезгә иминлек, барчабызга да сәламәтлек һәм бәхет китерсен. Бер-беребезне кайгыртып яшик, бер-беребезгә игътибарлы һәм ихтирамлы булыйк. Яңа ел котлы булсын.